Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыва кайбер темалар турында кыскача. COVID-19 ауруының артуы, грипп, кызамы һәм дифтерийга каршы вакцинация шолыда эпидемиология хәл ничек? Шолда жылыту сезоны башлана, беренчеләрдән булып ул кемнәргә биреләчәк? Шолда кабат авыл хуҗалыгы ярминкәләре эше дәвам итә. Җиләк җимешләрне, яшелчәләрне, ит һәм сөт продукцияләрен нинди бәядән алып була? COVID-19 ауруларының артуы, грипп, кызамы һәм дифтерийга каршы вакцинация. Бу һәм башка темалар бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында каралды. Шолда эпидемиология хәл турында тулырак безнең алдагы материалда. Пандемия башланганнан бирле COVID-19-ның 30,812 очрагы теркәлгән Чаллы уртача республика күрсәткеченнән 4,7%-ка югарырак бара. Узган атна белән чагыштырганда шәһәрдә 12 очракка үсеш күзәтелә. Гриппта бер урында гына тормый. Медицина учреждениеләрендә вакцинация дәвам итә. В городе также проводится плановая вакцинация против кори и дифтерии взрослого населения. Вакцины имеются в достаточном количестве. Однако выполнение плана пока на низком уровне. Гриппка каршы вакцинация халкының 60%-на ясалырга тиеш. Куркыныч төркемнәргә караган халыкның ул 75%-ын кылычларга тиеш. Бүгенге көндә Чаллыда халыкның вакцинацияләү планының 26%-ын тәшкил итә. На работу ходим. Много контактов у людей между собой. И на работе, и в быту. Поэтому все еще впереди. По некоторым регионам посредством массовой информации мы видим и рост заболеваемости гриппом. Шулай ук белем бирү учреждениеләрендә иртәнге фильтрларны оештыру контрольда тотыла. Балалар һәм өлкәннәр өчен вакцинация шәһәрнең барлык медицина учреждениеләрендә бушлай үткәрелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 25 сентябрьдән Чаллыда жылыту сезоны башлана. Бу хакта бүген шулай ук мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында билгеле булды. Беренчеләрдән булып шәһәрнең социаль объектлары җылылык алачак. Бу физик, физкультура һәм спорт, социаль яклау һәм башка учреждениеләр сентябрь азагында Татарстанда жылыту сезонының башлау турында карарны шулай ук 13 муниципаль берәмлек кабул иткән иде. Мы осознанно пошли на то, чтобы дать тепло всем тем потребителям, которые сегодня в этом нуждаются. За ночь остывают. Наши детки, особенно ясельные группы, хотя там и полы с подогревом, но нуждаются в более теплых помещениях. Шолда безнең ишегалды программасы буенча беренче фикер алышулар узан. Киләсе елда үзгәрәчәк йорт яны территорияләре инде билгеләнгән. Агымдагы җыелышларда реконструкция турында фикер алышалар, шуңа күрә Чаллы халкы төзәтмәләр кертә ала. Мәсәлән, архитекторларга үз тәкъдимнәрен ГЭС бистәсенең 5-нче комплекс халкы белдерде. Аларның фикерләрен безнең төшерү төркеме дә тыңлады. ГЭС бистәсенең 5-нче комплексында яшәүчеләргә аларның ишек алдының ничек үзгәрәчәге турында сөйлиләр. Әлегә бу башлангыч вариант кына. Шуңа күрә чаллыларның барлык теләкләре дә исәпкә алына, тәкъдимнәр бик күп иде. Хотелось бы, чтобы оставили зону зеленую, много деревьев не срубали. Хотелось бы, чтобы также сделали побольше для подростков, площадку спортивную. Ну, хотим площадку, чтобы была детская, очень большая, потому что у нас в этих домах очень много детей. И старое, пожилое поколение у нас очень много здесь. Хотим и для них что тоже какие-то тренажеры. У меня есть такой вопрос. Будет ли площадка для выгула собак и кошек, чтобы на детских площадках было чисто, чтобы туда не бегали собаки и кошки? Халыкны комплексның начар яктыртылуы да борчый. Здесь мы планируем размещать и спортивные площадки, и детские площадки, и зоны для отдыха, то есть чтобы можно было спокойно посидеть. Ну и основная проблема старого города – отсутствие тротуаров, то есть у нас выход с подъездов осуществлялся на проезды. Чаллы халкының барлык теләкләре дә язылган, ләкин аларның тәкъдимнәре әле дә кабул ителә. 2 елга булачак шушы ишек алдында булачак үзгәрешләр турында сөйлибез. Алардан сораулар, мөрәҗәгатьләр, предложениялар кабул итәбез. 1 ноябрьгә хәтлек управляющий компания Жилкомсервис һәм безнең администрация кешеләрдән үзләренең
тәкъдимнәрен кабул итәчәк. Киләсе очрашу 2024 елның февралендә узачак дип планлаштырыла. Халыкка аларның теләкләрен исәпкә алып, әзер реконструкция схемасын күрсәтәчәкләр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яршаулыда кабат авыл хуҗалыгы ярминкәләре узды. Республиканың 14 районнан фермерлар һәм аграриялар сатуга ит һәм сөт ризыклары, балык, яшелчә һәм җиләк-җимешләр китерделәр. Барлыгы 970 тоннадан артык продукция кертелгән. Сатып алучылар арасында иң зур ихтыяҗ бәрәңге, чөгендер, суган, кәбестә, сөт, сыер ите, дуңгыз ите иде. Аларның нинди бәягә саттылары бу турыда хәзер сөйләрбез. Фермер Фәннур Шәрихмуллин авыл хуҗалыгы ярминкәсенә 3 тонна бәрәңге алып килгән. Ир айтуынча, аның бәясе узган ел дәрәҗәсендә калган. 1 килограмм 20 сум. Теге бәрәңге ваграк уңышсыз калмас өчен хәтта ашламада кулланырга туры килде, ди аграрий. Ашамалар кулландык инде. Шунлык белән булышты. Шул приблизительно 100 тонна бәрәңге алганбыздыр. Әле казып бетермәдек, сентябрьдә өлгербез дип уйлыйм. Быел умартачыларга да җиңел булмады. Балның кайбер төрләре узган ел белән чагыштырганда азрак булган. Бу бәягә дә тәэсир иткән. Ул арткан. Мәсәлән, 3 литрлы балның банкасы 500 сумга кыйммәтрәк, ул 2500 сумны тәшкил итә. Юка баллары быел кыйбатрак, чөнки юка балы юка чәчәкләренә салкын тиде. Менә яз салкын булганга быел 2,5 литр булса, карабудай балы яхшы булды. 1800 литр булса, чәчәк балы 1,5 инде. Былтыргыча инде. 1 килограмм сыер ите өчен бәя әлегә үзгәрмәгән. Рафис Вилданов сүзләренчә, бәяне күп санлы төрлекләр исәбенә тотып торырга мөмкин. Мәсәлән, аның хуҗалыгында 100гә якын үгез һәм сыер бар. Халык ала итләребез әйбәт, 300 килодан артык ит алып килдек. 480-500 сумнар итлерәк җирләре кыйбатрак инде 600-650ләр. Тукай районы Биклән авылына килдек. Ярминкәдә 1 килограмм кишер 20 сумга, чөгендер 13, суган 22 сумга төшәчәк. Кайбер яшелчәләрне мәктәп укучылары үзләре үстергән. Мәктәп балаларыннан җыеп алдык. Яз көне семинар эшкән егыларга. Менә алар үзләренә кирәк жаракка әзрәк акча эшлиләр инде, жаңадан сдавать итәләр безгә. Нәрсә инде бүтән әйтәсең. Әйбәт булган инде, суганнары бетте, менә бәрәңгеләре бар иде. Кәбестәләре бик матур үскән, кайсы бер мәктәптә. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Россияның отказанган артисты Дмитрий Куклачев балаларны һәм өлкәннәрне шоуда узачак зур шоуга чакыра. Спектакль дөнья клоунадасы йолдызларына багышлана. Чарли Чаплин образында Дмитрий Куклачев өстә тыныч кына утырган 6 мәче белән җиңел генә баланславын күрсәтә. Леонид Енгибаров образында ул 1, 3 һәм хәтта 5 катушканы яулый. Иң катлаулы номерларны һәм трюкларны артист җиңел башкара. Спектакльдә 40тан артык мәче һәм 2 сөйкемле эт катнаша. Аларның барысында шоуда бер генә көн, 2 октябрьдә КамАЗ мәдәният йортында 18 сәгатьтә күрергә мөмкин булачак. Уникальный спектакль Дмитрия Куклачева «Я клоун» или «Катастройка». В спектакле принимают участие более 40 кошек и 2 собачки. 2 октября. ДК КамАЗ. 0+. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Колбаски для жарки «Гордость мясника» 95 рублей. Посекунчики сочные от «Быстрая точка» 89,90. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Казань-Экспресс.
Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок.